Эфирда Яшелүзән телекомпаниясе һәм Калак мин Радиогатаулин сезгә исән үсү дип эндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күп вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Чыгарылышны безнең тәрәзә артында бара торган уңай үзгәрешләрдән башлыйбыз. Яшелүзән районында безнең ишегалды программасы 80%-ка диярлек үтәлгән инде. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән гамәлгә куйган масштаблы төзекләндерү проекты шәһәрнең дә түгел, авыл җирлекләренең дә йөзен үзгәртә. Бу сезонда районда 64 ишегалды территориясе яңартылачак. Кайдадыр эшләр тамамланган, кайдадыр төзүчеләр асфальт җәюгә әзерләнә генә. Василий бистәсе ишегалларында шундый матур күренеш. Күп еллык өрәңге куаклары колдан ясалган вак-таш сукмаклар һәм һәр яңгырдан соң үтә алмаслык пычрак. Васильева бистәсендә мәктәп урамындагы 44-нче, 46-нчы һәм 48-нче йортларда яшәүчеләр үз ишегалларын әле берничә атна элек ничек булганын искә төшерә. Раньше вот тут вот было вот такое вот болото. Элек монда шундый сазлык иде. Без барысында үз көчебез белән эшләдек, вак-таш җәйдек. Ничек тә булса тормыш итәргә кирәк бит. Моңарчы берни дә юк иде. Пычрак, ярый инде яңгырдан соң кибеткә чыгып йөрү күңелле хәзер. Юлсызлыктан тыш кешеләрне еллар буе иске канализация коесы белән проблема борчый. Төзекләндерү программасы ярдәмендә ишегалдында яңа юллар гына салып калмыйча, иске коммуналь мәсьәләләрне дә хәл итәчәкләр. Вообще во двор мы не выходили, грязь. Гомумән без ишегалдына чыкмадык. Пычрак тәртипсезлек булды. Бигрәк тә безнең кое, көчле ис килә. Берәү дә игътибар итми. Хәзер без аларның эшләгәннәренә бик шат. Прораб сүзләренчә куркыныч куены чугын люк белән каплаячаклар һәм бу урынны куркынычсыз итәчәкләр. Әмма авыр техниканы ишегалдына керткәнче проектлаучылар халык белән берничә очрашу уздырган. Нәкъ менә кешеләр җәяүлеләр маршрутларын кайда салачакларын, парковка кесәләре кайда булачагын хәл иткән. Парковочных мест вообще не было, по сути. Монда парковка урыннары бер кайчанда булмады. Үз кулларыбыз белән чистарттык. Хәзер машина кую урыны була. Балалар мәйданчыгы кайда булу турында фикер алыштык. Стадионга якынрак итү идеясе уңышлы булды дип уйлыйбыз. Будут делать. Балалар мәйданчыгы да ясаячаклар, келәмнәр кагарга да урын була. Менә моның барысында эшләячәкләр. Безнең ишегалды программасының мәҗбүри стандарты ул комплекслы якын килү. Бирдә яңа асфальт салып кына калмыйлар, урам яктырткычларында алыштыралар, эскәмияләр, таулар һәм таган урнаштыралар. Барысында этаплап һәм төпләп эшлиләр. Вот как вы видите, да, выставлены бортовые камни. Күргәнегезчә, әлеге территориядә борт ташлары куелган, киләчәктә елга комын, машина йөрү юлындагы вак ташны, шулай ук халыкның шәхси автотранспорты өчен парковка кесәләре планлаштыру һәм киләчәктә әлеге территориягә асфальт җәю булачак. Быел Яшелүзән районында 64 ишегалды территориясе ремонтланачак, 39 шәһәрнең үзендә һәм 25 җирлекләрдә. Бүгенге көнгә 38 ишегалдында эшләр тулысынча тамамланган, программа 80%-ка диярлек үтәлгән. Республикада программасы гамәлдә булган 6 ел эчендә Яшелүзәндә һәм районда 431 ишегалды төзекләндерелде. Айгөл Гатауллина, Татьяна Каварина, Александр Федоров, Яшелүзән хәбәрләре. Үсеп килүче буынга ярдәм барлык этапларда да мөһим. Мәктәп проектлардан алып, һөнәр сайлауга кадәр. Сергой исемендәге заводта республиканың мәктәп, күллият, производство, белем бирү кластеры күп еллар уңышлы эшли. Балалар зур предприятие белән кызыксына, киләчәктә бирегә югары класслы белгеч булып килү турында уйлый. Яшь хезмәт ияләре белән безнең төшерү төркеме танышты. Мәктәп парталарынан заводка. Монда елны Яшелүзән мәктәп укучылары укыту кластеры кысаларында сайлый ала. Ул позиста дистәләгән ел эшли. Җәйге каникуллар вакытында балалар практикага килә. Берәүләр чәчәкләрне карый, икенчеләре медицина суыткычлары өчен схемалар җыярга өйрәнә. Мальчики у нас работают не первый год. Малайлар беренче ел гына эшләми, тәҗрибәләре бар. Бу электросхема участогы, аннары суыткычларга куела. Блоклар бирәбез, алар тулысынча схема җыя, тырышалар, барлык биремнәрне эшлиләр. Металл белән эшләү лабораториясына практикага механика көллиятенең 3-4 курс студентлары килә. Алар теория белән таныш, монда энтузиазм белән аларны гамәлдә куллана. Косвенно связано с моей профессией. Минем булачак һөнәрем белән турыдан-туры бәйле. Тәҗрибә туплап, бу өлкәдә үсүе кызык. Когда я пришел, Килгәндә үк станокка куймадылар, студент кына бит әле. Башта өстәл янында кечкенә генә эшләр эшләп утыра идем. Аннары өйрәндем, станокка куйдылар.
Ustozlar belgilәп үтә, производство белән кызыксынучылар еш кына укуын тамамлаганнан соң нәкъ менә монда килә, яхшы коллектив һәм устозларга кире кайта. Һөнәри үсеш һәм уңышлы карьера мөмкинлеге ала. Начинали тоже с слесарных работ. Слесарь эшләреннән башладык. Хәзер токар, фрезер һөнәрен үзләштердек. Җаваплы карыйлар, әгәр нидер аңламыйлар икән, сорыйлар. Быел Позиста җәйге практиканы 70ләп укучы уза. Бәлкем берничә елдан соң алар предприятиенең тулы хокуклы хезмәткәре булыр. Әлфия Мөхәммәтшина, Юлия Озерова, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Аларның кошлары һавада ялсыз 12шәр сәгать үткәрә ала һәм кеше күзенә күренми торган биеклеккә күтәрелергә сәләтле. Татарстанда Идел буе күгәрченчеләре арасындагы масштаблы ярышларга йомгак ясалды. Турнирның бронза призеры Яшел Үзән районыннан Гулливер клубы. Канатлы чемпионнарны ничек үстерәләр? Безнең сюжетта. Держу в руках номер 046. Это самый титулный. Мин кулымда 046 номерын тотам. Минем күгәрчен ясындагы иң титуллы күгәрчен ул. Аңардан бүтән нәсел башлана дип әйтергә була. 046 номерлы чемпион күгәрчен ясының төп йолдызы ул хуҗасы белән бер көнне туган һәм аны бер тапкырда уңайсыз хәлгә куймаган. Аның күктә шәхси рекорды 12 сәгатьтән артык өзлексез очу. Генетика бушта хәлит кеше роль уйный, шуңа күрә биредә чемпионнарның шәҗәрәсен саклыйлар. Сергей Балашев өчен бу кошлар гына түгел, әшен дәрт. Перем югары кошлы күгәрченнәрен һөнәри үрчетү белән ул 15 ел шөгыльләнә. Гәрчә кошларны бала чактан әтисе тоткан булса да, хәзер күгәрчен ясында 60ка якын кош бар һәм һәр кайсы алтын бәһасенә тиң. Самый интересный. Минем өчен күгәрчен үрчетү кызык, генетик материал белән шөгыльләнергә, иң көчле очучыларны ачыклау максат. 046 чемпионның үз геннары алга табада уңышлы тапшырыла. Бу кеше күгәрчен сатмый, ул аларны бүләк итә, бәхеткә бүләк итә һәм алар да яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Гулливер клубы старостасы Василий Вавилов горурланып сөйли, атаклы күгәрченнең балалары һәм хәтта оныкларының балалары ярышларда дипломнарын ала инде. Тәҗрибәле үрчетүчеләр өчен бу кошлар спорт дәрте генә түгел. Это же красавцы, это же. Бу шибәрләр, тынычлык символы, ничек инде аны яратмаска мөмкин? Әйтегез әле, гүзәллек бит, шундый матур. Һәм бу канатлы спортчыларның барысы да Идел буе ярышларында югары нәтиҗәләр күрсәттеләр. Гулливер клубы гомум команда зачетында бронза алды. Озын очкычлы күгәрченнәр ярышы бик җитди уза. Судьялар кошларны 2 критерий буенча бәяли: күктә үткәрелгән вакыт һәм биеклек. Әгәр күгәрчен күздән югалырлык итеп югарыга китә икән, бу иң югары балл. Мы голубей выпускаем ровно в 6. Без күгәрченнәрне нәкъ иртәнге сәгать 6да чыгарабыз. Теркибез, бөҗрәләрне тикшерәбез. Һәр күгәрченнең төсе бар. Менә карагыз, түбән төшкән күгәрченнең нинди икәнен һәм номерын күрәбез. Менә шулай итеп җирдәге хөкемдарлар хәтта зур биеклектә дә хәзер күкләрне кемнең чемпионы яулап алуын айыра ала. Идел буе күгәрченчеләре бергәлеге бүген берничә ире клубны берләштерә. Әмма тәҗрибәле күгәрчен үрчетүчеләр үз эшләренең киләчәге өчен борчыла. Такое увлечение, то что и Маугу аны үстерергә кирәк. Бу бит тулы бер тарих, фән. Күгәрчен үрчетү күгәрченнәрнең куу гына түгел. Моның өчен күгәрчен физиологиясын белергә, ярмаларны нәрсә ашатырга, ничек дәваларга, дөрес диагноз куярга, күгәрченнәрне очышларга ничек сайлап алырга кирәклеген белеп эшләргә, аңларга кирәк. Яшь алмашчылар җитмәүгә һәм дәүләт ярдәме булмауга карамастан Татарстан клублары Россиядә иң көчлеләрнең берсе булып кала. Үрчетүчеләр үзләренең көндәлек хезмәтләре белән күгәрчен үрчетүнең зур сабырлык һәм мәхәббәт таләп итә торган сәнгать икәнен исбатлыйлар. Күккә шундый чемпионнар күтәрелгәндә бу матур традиция яшәячәк. Айгөл Гетауллина, Татьяна Каварина, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Яшел Үзәннең игелеклек йортында матур чара узды. Артистлар биредә яшәүчеләргә матур рухи концерт әзерләгән. Казанны һәм безнең районның иҗат төркемнәре өлкәннәргә алар яраткан халык җырларын бүләк итә. Очрашу чын бәйрәмгә әйләнә. Халык намышларына күз салыйк. Августның 1 атнасында тутырлы һава торышы сакланса, кыш озын һәм карлы булыр дип көтелә. Ай яңгырсыз килсә, җылы һәм куры көзгә. Августта бәс төшсә, иртә кышка ишарә. Беренче тапкыр яшен булса, көз узак булыр дип фаразлана. Ә хәзер синоптиклар мәгълүматы.
Hürmetli tomoshachilarimiz, sizni Pravda.ru saytındagi qiziqli ham foydali xabarlar bilan tanishib borga unutmaysiz. Qobat uchrashuvlarga qadar sog'lashamiz.